Әйдә, күрешик. Это было очень смешно. Әссәламәгаләйкүмнәр, җәмәгать, әнә күрәсезме, хәтта батарей белән. Бүгенге безнең мәдәни сәфәребез, төгәлрәк булсак, мәдәни влогыбыз безне Ришат Төхвәтуллинның концертына алып килде. Нәкъ менә бу җырчы, әнә ишетәсезме, беренчеләрдән булып татар эстрадасы җырчылары арасыннан беренчеләрдән булып башкалабыз Казанда үз сезонын башлап җибәрде. Гастрольләр сезоны Ришат версиясе буенча ачык дип игълан ителә. Влог сәхнә арты влогын карарга тәкъдим итәм, дусларым. Әзерме? 3, 4, 5. Репетициядер инде. Берәрсе бармы? Сәламсез. Сәлам. Ни хәлләрдә? Нормально үзегез? Аллага шөкер. Җырлыйсың бүген? Әйе. Кайсы җыры күбрәк ошый? Әйтә, әйдә. Аккошлар. Аккошлар. Уңышлар сиңа, брат. Йокылар түгел, сәгать уята. Су буенда бөдрә таллар, сагынулардан сыза җаннар. Сәлам, брат. Без син каян таптың бу? Син бу егетне каян таптың соң? Урамда йөридер иде. Туган ягым ташлап киттем, кичерегез мине. Минем исемем Линар, фамилиям Шаймөхәммәтов. Һәм инде менә әле миңа сорау бирделәр. Ничек инде бу, ничек бу төркемгә килеп эләктең? Әйе, Ришатның төркеменә инде. Ришат беренче концертлар белән Октябрьскә килгәч, шунда танышып киттек тә. Шул мәлдән бирле, 2016 елдан бирле без аның белән аралашабыз. Шунда укып чыккач инде пандемия вакытында Ришат миннән сорый, кичтән утырам өйдә. WhatsApp'тан Ришат язган: "Сәлам, ничек хәлләрең, нишлисең?" Минем планнар бар инде Уфада калырга. Пандемия вакыты, эш юк, нишләргә белгән юк. Шуннан инде әйдә, миңа кил ди. Мин дә эшли башларсың ди, җырлар эшләрбез ди. Мин инде гастрольләрдә күп йөргәч, күп тамашачылар шундый фикерләрен җиткерәләр. Нишләп баянда җырлавыгызны әзәйттегез диләр. Әллә булдыра алмыйсыз, әллә җырлыйсыгыз килми диләр. Сызып кына алсу таңнан аткан шафак. Концерт турында нәрсәләр әйтә аласың? Монда бәйрәм чыклар җыентыгы. Башта халык та карап тора торды, аннан соң халык кызып кына киткән иде. И тәнәфес. Менә беренче тапкыр минем кызым Таңсылу безнең концерттан башка, башка кешенең солистның дип әйтик инде, җырчының концертына килде. Менә иң беренче концертны мин сөйләдем Ришатныкын. Вот Ришатныкыннан башларга булдым. Дөрес сөйләдеңме? Дөрес сөйләдем дип уйлыйм. Хәерле кич, мөхтәрәм дуслар, без барыбыз бергәләшеп сезнең белән Татарстанга Башкортстан казанган артисты Ришат Габдринның мәҗлесенә җыелдык. Төннәр буе үрсәләнер уйлар, туктамас шул туктый алмас. Алия әзерләнә. Әнә, күрәсезме? Хисләнә. Уңышлар сиңа, брат. Ну, Рикәш, нәрсә дип әйтим икән? Хәзер син чыгыш ясыйсың. Ничек тамашачылар сине җылы кабул итә, шуңардан синең гонорарың тора. Сөйләштекме? Тәмам. Ә берәр клип буламы? Бәлки. 22 елда. Ришат белән көтеп. Берәр ниндидер яңа җырга бәлки туар клип. Алла бирсә. Алла бирсә. Уңышлар сиңа, Алия. Рәхмәт, бик зур. Әйдә, минем арттан, әйдә. Киттек тегендә. Ашарга? Ашарга. Искән җилләр ишек шакыганда, көтәсеңдер улым кайтыр дип. Гонорарын арттырачак. Менә шәп җырлый. Рәхмәт, кызлар! Син йөрәкнең әткәм, каршы килмәс сөюгә. Гафу итегез, сез кем? Мин сезне танымадым. Аль Капоне. Яшь артистлар да килделәр. Ришат абыйның концертында чыгыш ясарга дип. Матурлар инде, матурлар. Бигрәк матурлар. Афәрин! И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дуслар, үзебезнең кем икәнебезне беркайчан да онытмыйк. Татарлар алга! Сам наш известный блогер. Сугырып яшәгез, матур яшәгез. Котлыйм, син татар эстрадасы артистлары арасыннан Казаныбызда, башкалабызда концертлар сезонын ачып җибәрдең. Пионер буларак инде, әйме? Планнар 2022 елга. Планнар гадәттәчә гел завышенный безнең, алла инде тагы да югарырак үрләргә менәргә. Иң төп максат Казанда 5 көн түгел, 15 көн концерт куярга әлегә бу арада. Алла бирсә, Алла бирсә, насыйп итсен. Җырлар эшлибез, яңа җырчылар үстерәбез, проектлар, эшләр бик күп. Барысы да уңышлы, Аллага шөкер, минем тамашачыларым бар, тугры тамашачыларым бар. Һәм инде бүген без Казан белән бөтен килгән кунаклар белән бер дулкында булдык. Зур бәйрәм булды. Әле мин тулыланып, канатланып, илһамланып чыгып барам фотосессиягә. Тамашачылар белән хушлашасы килми, хәзер берәр сәгать фото төшәбез. Бөтен коронавирусны җыеп алып керәм. Киләчәк дигәндә. Әле бит фотосессия ябырга килде. Фотосессия ябырга килде.